мәжлис ясады. Мәжлискә үзе якын күргән аю җилесен генә хасламаенча, күзенә кем күренеп, күңеленә кем килгәннәрен берсен дә калдырмыйча чакырды. Белмим, үзенең туган көне булдымы, әллә исемләнгән көне микән? Ни булса да булсын, мәҗлис шәп иде. Ашарга күп булган шикелле, эчәргә дә аз түгел иде. Кунаклар тезелешеп утырдылар. Аларның төрле аш ва эчемлекләрдән кәефләре килгән иде. Кунакларның булай кәефләре килгәнне күргәч, аю тагын да кызык булсын дип, биззат үзе төшеп биергә кереште. Төлке моның биегәнне күргәч, булай дип җырлый башлады. Arada barıp değilsin, bir de kilip değilsin, begrek asta değilsin, tüz kustiyar gibi bilmesin. Моны җырлагач янәшә утырган бүре шыды ялмыйча төлкенең колагына: Ey iптәш, нигә булай? Бер дә килешмәгән биюне, бүрене кебек аяклары или дөп сиккәткәне бик оста, бишенер мактыйсың. Ey бүре, син тик утыр, хәзер минем бу мактабым айның күшенә китсә, ул безне тагын чакырып сөйләр.